Һәммәсез хәерле көн. Рәхим итегез әйдә. Үзебезнең якты, матур, юлба төп мәктәбенә. Мәктәп икенче йортыбыз. Көндә киләбез теләп. Илләр генә имин булсын, күңелдә тик бер теләк. Мәктәбебезгә рәхим итегез. Кояш белән ай очрашкан якты көн үтеп бара. Аккан булут арасыннан нур сибеп аюмая. Хәерле кич туган җиргә, милләттәш туганнарга. Хәерле кич барыгызга, әби-бабай өлкәннәргә, әти-әни яшьләргә, күңелегез картаймасын, яшәргә дә яшәргә. Юлчыларга юл күрсәтеп, ай нурын сибеп торсын. Һәрбер эшләгән эшегез мактауга лаек булсын. Хәерле кич, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфирда Сабат дулкыннары телевидениесе һәм мәктәп төбе тапшыруы. Сезне Юлбатты мәктәбе укучылары Галимуллин Рәзил һәм Хамитов Фүзә сәламли. Бүген без сезне үз мәктәбебезгә сәяхәткә чакырабыз. Сагынышып җыелдык без шушы ямьле мәктәпкә. Кулларны кулга тотынып, юл алды киләчәккә. Зыялы укытучылар янәшә дә бәхеткә, алып чыга ала безне кызыклы сәяхәткә. Бүгенге тапшыруда сез мәктәп яңалыклары, көндәлек тормышыбыз, традициялар һәм шөгыльләребез, тырыш укытучылар һәм укучыларыбыз турында сөйләрбез. Матур уңышларыбыз белән уртаклашырбыз. Мәктәп серләр дөньясы да ул. Шул серләр дөньяга һәрбер баланың тизрәк киләсе килә. Һәрберсенең тизрәк үсәсе, зур буласы һәм укыйсы, язарга өйрәнәсе килә. Мәктәп, белем, китаплар, хәрефләр, дәрес, кыңгырау тавышы. Бик серле булып үзенә дәшеп тора. Ә укытучы дигән илаһи зат бөтен нәрсәне дә белә, өйрәтә, барлык сорауларга да җавап бирә ала.
Искиткеч серләр дөньясы булган мәктәбебезне 2023-2024 елның май ayında 90 укучы тәмамлады. 2024-2025 яңа уку елында мәктәбебез бусагасын 85 бала атлап кирде. Безнең мәктәптә бары тик югары белемле белгечләр эшли. Укытучыларыбыз иҗади үсештә республика күләм безнең яшь укытучы грантын бер укытучыбыз отты. Ул мәктәбебез укыту эшләре буенча директор урынбасары, рус теле һәм рус әдәбият теленнән укытучысы Султанова Ильяна Руслановна, район күләмендә уза торган ел укытучысы, ел сыйныф җитәкчесе һәм башка һөнәри бәйгеләрдә катнашып уңыш яулыйлар. Әлбәттә, уңышлары югары бәяләнә. Бу елгы уку елында укытучыларыбызга эш нәтиҗәләре өчен район башлыгыбыз Миннеханов Рәис Нургали улыннан, мәгариф бүлеге җитәкчесе Шакиров Ифат Фуат улының тарафыннан грамоталар, акчалата премиялар тапшырылды. Яңа уку елында мәгариф өлкәсендә тырыш хезмәтләре, үз укучыларына фәнгә тирән мәхәббәт, тырышлык кебек сыйфатларны сеңдерә алган укытучыларыбыз, башлангыч сыйныф укытучысы Фатхиева Райхана Ханафиева кызы, район башлыгыннан рәхмәт хатына физик тәрбия укытучысы Фатхиев Ишат Илнур улы мәгариф бүлегеннән мактау грамотасына лаек булдылар. 2023-2024 уку елыннан 10 укучы тәмамлады. Шулардан 4 укучы белем сыйфаты буенча кызыл аттестат алуга ирештеләр. Бүгенге көндә алар барысы да Сәятле балалар мәктәбендә 10нчы сыйныфта белем алалар. Калган 6 укучы урта профессиональ белем бирү йортларында белем алуларын дәвам итәләр. Узган уку елында әлеге чыгарылыш укучылары олимпиадаларда югары уңышларга ирештеләр. Иҗади бәйгеләрдә дә аларга тиңнәр булмады. Белем һәм тәрбия белән бер рәттән спорт өлкәсендә үткәрелгән ярышларда җиңел мәктәп данын якладылар. Республика күләм бердәм дәүләт имтиханнары нәтиҗәләре буенча мәктәпләр арасында үткәрелгән рейтинг күрсәткече буенча мәктәбебез иң яхшы 10 мәктәп исемлегенә кертелде. Район мәктәпләре арасында берничә ел алдынгы рәтендә барабыз. Бу мәктәп коллективының сыйфатлы эш нәтиҗәсе. Туплаган мәгълүматларга күз салсак, төп фәннәрдән дә һәм сайлап алу фәннәреннән дә нәтиҗәләребез югары. Мәктәптә төп фигура булып укытучы һәм коллективны җитәкләүче, кирәк чакта ярдәм кулын сузарга әзер торучы директор тора. Хәзер әйдәгез, мәктәбебезнең бүгенге тормышы турында белү өчен сүзне мәктәп директоры Ишат Илнур улына бирик. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. 2024-2025 уку елын мәктәбебез тулы составта укытучылар һәм тулы составта укучылар белән башлап җибәрде. Иң мөһиме безнең бөтен мөмкинчелекләре булган мәктәбебез һәм анда һәрбер фәнне тирәнтен укытырдай укытучыларыбыз бар. Бу елгы уку елында мәктәбебездә 86 укучы бала белем ала. Укучыларыбыз тирән белем алырга, укытучыларыбыздан нәтиҗәле һәм белем тәрбия бирү өчен мәктәбебезгә барлык уңайлыклар да тудырылган. Бу елгы уку елында кулланышка тапшырылган спорт мәйданы балаларга футбол, волейбол, баскетбол белән шөгыльләнергә зур мөмкинлекләр бирә. Уку елын яңа максатлар белән башлап, зур уңышларга ирешербез дигән өмет белән башлап җибәрдек. Форсаттан файдаланып, барлык коллегаларыма укытучы хезмәтенә тугры булганнары өчен бик зур рәхмәтемне җиткерәм. Бу уку елында алар белән зур үрләр яуларбыз дигән теләкләр телим. Иң мөһиме, илләребез тыныч, күкләребез аяз булсын. Укытучы, синең исемең алдында түбәнчелек белән баш иям. Николай Алексеевич Некрасовның бу сүздән һәркайсыбыз да беләм. Кеше тормышында укытучының роле һәм урыны бәяләнеп бетергесез. Әйе, мәктәбебездә белем алу өчен бөтен мөмкинлекләр дә бар. Аңа нигез башлангыч сыйныфларда ук салына. Укытучыларыбызның төп максаты баланы белемле, чын кеше итеп тәрбияләү. Һәр укучының уңай якларын ачыклап, аларны үстерү. Безнең мәктәбебездә башлангыч сыйныф укучылары тырышып укыйлар. Барлык конкурсларда һәм акцияларда да актив катнашалар. Тәнәфесләрдә матур итеп ялда итә беләләр. Укучыларыбыз төрле бәйгеләрдә актив рәвештә катнашалар, уңышларга ирешәләр. Фән олимпиадаларының муниципаль этабында укучыларыбыз көчләрен сынап, 6 призлы урынга ия булдылар. Бөтен Россия олимпиадасының район турында катнашып, Фатхиев Рушан һәм Хасанов тәбрисләр математика фәне буенча призлы урынга ия булдылар. Укытучысы Сакирҗанова Фахима Габдулфатовның биология фәненә муниципаль этаптан Фатхуллина Зухра Хасанов тәбрис призер булдылар. Укытучысы Хазиева Эльфира Рифкатовна
әдәбиятыннан. Рус теле фәненнән муниципаль этапта Хамитова Флүздә беренче урын алды. Рус әдәбиятыннан муниципаль этапта Фалахиева Миләүшә икенче урынга ия булды. Укытучылары Имамутдинова Рахиля Эфраимовна. Габдулла Тукайның туган көне һәм Россиядә Гаилә елы уңаеннан Тукайга мәхәббәт илә исеме астында үткәрелгән 5-нче Бөтен Россия шигырь сөйләүчеләр конкурсында катнашып, Хамитова Флүзә, Агилова Рузилә, Бадикова Динә, Галямов Камил беренче дәрәҗә дипломнарга ия булдылар. Казан дәүләт университетында узган Киләчәктә адымнар исемендәге конкурста 3-нче дәрәҗә Хамитова Флүзә дипломга ия булды. 4-6 сыйныф укучылары район күләм Киләчәктә адымнар шах будущее фәнни-гамәли конференциясендә катнашып, яхшы нәтиҗәләргә ирештеләр. Валиева Миләүшә, 4-нче сыйныф укучысы, призер, җитәкчесе Гомәрова Рузия Тимершаяр кызы. Хамитова Нәргизә, 5-нче сыйныф укучысы, призер, җитәкчесе Аскарова Лилия Илдар кызы. Кояш нурын сипкән кебек, яктыртасың бары юлны. Акыл көчен өстәп хисләреңә, өлгәшәсең йөрәк җылыңны. Укытучым, белем биреп, һәр чагыңа әйдисең, күңелләрне күңелләргә, җепләр белән Гөлдөрөслек синең күзләреңдә, гөл ихласлык синең җаныңда. Кояш тирәсендә әйләнгәндәй, укучылар һәр чак яныңда. Укытучым, белем биреп, һәр чагыңа әйдисең, күңелләрне күңелләргә, җепләр белән Китапханә китап дөньясы.
Kitapxanachi patşası, kitaplardan başlana ılı bilim bakşası. Mektep kitapxanası bala күңеленә иң тәүге milli his uyutqысы салучы мәгърифәт йорты. Kitapxana ул мәктәп терәге. Оқучыларыбыздан да еш кунак. Kitapxanadagi qiziqli uchrashuvlarni bolalar kutib oladi. Иң беренче класс укучыларын китапханага кабул итү кичәсе уздырыла. Укучыларда китапка кызыксыну уяту, сәнгатьле сөйләм күнекмәләрен үстерү, укучыларда китапка дөрес караш формалаштыру, шәфкатьлелек хиссе, әхлаклылык тәрбияләү максатыннан төрле китапхана дәресләре уздырыла. Ел дәверендә тематик темаларга күргәзмәләр оештырыла. Уку елы башында китапка икенче тормыш бүләк республика акциясе үткәрелеп, китапхана фондын яңарту максатыннан укучылар китаплар бүләк иттеләр. Ел сайын үткәрелеп килә торган укучы әни, укучы ил республика конкурсында катнашып, яхшы күрсәткечләребез дә бар. 6нчы республика күләмендә книга фәнни-гамәли конференцияда катнашып, 8нчы сыйныф укучысы Хамитов Флүзә лауреат исеменә лаек булды. 2024 ел Россия президенты Владимир Владимирович Путин тарафыннан Гаилә елы буларак игълан ителде. Гаилә баланың иң төп тәрбиячесе. Гаилә кешене кешелекле булырга өйрәтә торган өй мәктәбе ул. Бик мәгънәле сүзләр. Мәшһүр мәгърифәтче, галим педагог Ризаттин Фәхретдин алтыннан да кыйммәтле иҗмах никмәтләреннән дә кадерле булган нәрсә тәрбияле баладыр дигән. Укучыларның тәрбиялелеге белем сыйфатына йогынты ясый торган төп фактор. Шуңа күрә дә мәктәбебез укыту һәм тәрбия өлкәсендә гаиләләр белән ныклы элемтәдә тора. Әти-әниләр белән гаилә бәйрәмнәре, иҗади бәйгеләр, төрле кичәләр үткәрелә. Мәктәбебездә өлкәннәргә игътибар аеруча зур. Яңа гына балаларга белем биргән тәҗрибәле укытучыларыбыз белән кызыклы очрашу булды. Иң элек бәйрәм уңаеннан аларны тәбрикләделәр. Укучылар ветеран укытучылар алдында дулкынланып чыгыш ясады, соклану, горурлану сүзләре җиткерделәр. Өлкәннәрнең дә бүген мәктәптә белем алган егет һәм кызлары әйтәсе сүзләре бар иде. Очрашу аралашу җанлы булды. Мәктәбебездә укучыларны түгәрәкләргә тарту, балаларның буш вакытларын файдалы һәм кызыклы итеп үткәрү дә алгы планга куелган. Укучыларыбыз якты нур драма, волейбол, хореография, футбол, могҗизалы дөнья түгәрәкләрендә теләп йөриләр. Үзләренең мөмкинлекләрен һәм сәләтләрен ачалар. Мәктәбебездә волейбол, футбол түгәрәкләре тулы көченә эшләп килә. Район буенча үткәрелгән футбол ярышларында егетләребез призлы урыннар яуладылар. Узган уку елында волейбол командасы егетләре искиткеч уңышларга ирештеләр. Мәктәпләр арасында үткәрелгән волейбол лигасында зона ярышында беренче, район волейбол лигасында икенче призлы урынга лаек булдылар. Гомумән үткәрелгән һәрбер ярышта призлы урыннар алып кайткан егетләребезгә физик тәрбия укытучысы Фатхиев Илшат Илнуровна рәхмәтлебез.
Быелгысы уку йылынан зур уңышларыбыз да бар. Өстәмә белем бирү оешмалары арасында волейбол буенча егетләр командасы 2-нче, кызлар 1-нче урынны алды. Команда составында безнең мәктәп укучысы Каримов Данияр да бар иде. Алдыңгылар хәрәкәте. Элекеге октябрятлар, пионерлар, комсомоллар берләшмәләренә тупланган укучы яшьләр бүген шушы исем астында төркем булып актив тормыш белән яшиләр. Без дә шушы төркемдә. Мәктәбебездә алдыңгылар хәрәкәте астында эшләп килүче Шатлык балалар оешмасы вакытларын файдалы һәм мавыктыргыч итәргә теләгән укучылар җыйналган. Мәктәбебез активистлары 1-нче сыйныф укучыларын алдыңгылар хәрәкәтенең Алят Россия оешмасына кабул итәргә әзерләнәләр. Шатлык балалар оешмасы укучылары замечательный вожатый, брейринг, волонтерство һәм башка бик күп конкурсларда актив катнашалар. Менә шундый күңелле ул мәктәп тормышы. Укучылар үз вакытларын әрәм итмичә, укытучылар биргән белемне үзләштереп, төрле яктан үсеш алган шәхес булып тәмамлыйлар мәктәпне. Хөрмәтле телевизор караучылар, сезнең өчен әзерләгән тапшыруыбыз инде ахырына да якынлашты. Кыска гына вакыт эчендә без сезне мәктәбебез тормышы белән таныштырырга тырыштык. Һәммәгезгә сәламәтлек, күңел күтәренкелеге, эшләрегездә зур уңышлар теләп сезнең белән сау булашабыз. Новая волна поднимает меня в движение. Открываю себя, новых целей. Горизонт нас вдохновляет и зовет. Этот ветер молодой, без крылья. Лети со мной, улыбайся и дерзай. В твоих руках все знаешь. Дай мне скорее руку, знай. Тут нет скуки, там, где сбываются мечты. Тебе есть место, и ты мой. Глаза горят, мы с тобой. В новом ритме только вперед движение. Первых мы за своей идем звездой. Расправляем крылья, нас много, мы одна семья, вместе навсегда. Заряжай мечты, наводи мосты, помни корни свои. Быть человеком должен ты, доброта спасет. Этот голос нам знаком, расстояние нипочем. Разбегайся и взлетай, помни движение, сила. Дай мне скорее